Достым, кара әле, күктә нинди яқты ай балкый. Күктәге ай безнең планетабызның, җирнең бердән-бер иярчене ул. Икенче төрле әйткәндә, ул җиргә ияреп йөри. Дөресрәге, аның тирәсендә сәгать уңаена әйләнә. Ай җирне 27 ярым көн эчендә тулысынча әйләнеп чыга. Без айны төнлә генә күрәбез. Ул безгә балкып торган сары шар булып күренә. Ләкин чынлыкта ул үзе яктылык бүлеп чыгармый. Бары кояштан төшкән яктылыкны чагылдыра гына. Аның төсе дә сары түгел, соргылт көрән. Ай әйләнеп торганга күрә, кояш нурлары аңа төрлечә төшә. Безгә исә айның яктыртылган өлеше генә күренә. Шуңа күрә ул төрле формага кергәндәй була. Яңа туган айны ярым ай, анысын тулган ай алыштыра. Аннары тулган ай әкренләп кими һәм бу күренеш яңадан кабатлана. Ай җиргә караганда 4 тапкыр кечерәк. Аның тарту көче дә җирнекеннән 8 тапкыр азрак. Мәсәлән, 32 килограммлы баланың авырлыгы айда нибары 4 килограмм булыр иде. Айда яшәсәк, без зур бер өстәлне дә шәнти бармак белән күтәрә һәм 2 метр биеклеккә сикерә алыр идек. Ай безгә шул кадәр якын кебек. Агач башына менеп, кулыңны суссаң, айны тотып карап та булыр кебек. Ләкин чынлыкта бу алай түгел. Айга барып җитү өчен космик карапка утырып, тоташ 3 көн очарга кирәк. Җир белән ай арасы якынча 384 мең километр. Син беләсеңме, 1969 елның 21 июлендә айга беренче тапкыр кеше аяк баса. Бу Америка Кушма Штатлары астронавты Нейл Армстронг була. Бу вакытта ул өстенә артык исседән һәм салкыннан саклый торган махсус кием, скафандр кия. Ни өчен дисеңме? Беренчедән, сулар өчен. Чөнки айның кояш төшкән җирләрендә бик эссе, 127 градус җылы, күләгәле урыннарында бик салкын, -173 градус. Айда җил дә исми, яңгыр да, кар да яумый. Шуңа күрә астронавтлардан калган эзләр әле дә саклана. Менә алар куеп калдырган әлемнең АКШ флагының төсе уңган диләр. Чөнки айда кояш нурларының көчле балкышыннан саклый торган атмосфера катламы юк диярлек. Шуңа күрә анда кояш ныграк кыздыра. Ай безгә, җир кешеләренә ни өчен кирәк соң? Беренчедән, ай җирнең бер үк тизлектә әйләнүен тәэмин итә. Бу исә тәүлекнең бер үк төрле озынлыкта булуын билгели. Ай булмаса, көннәр кыскарыр һәм һава торышы да бик кискен үзгәреп торыр иде. Икенчедән, ай җирдәге диңгезләр елга-күлләрдәге суның күтәрелешенә һәм чигенешенә сәбәп булып тора. Айга ияреп туфрак та, зур-зур биналар да хәрәкәткә килми, менә су күтәрелә башлый. Кешеләр моннан бик яхшы файдалана һәм мондый су күтәрелешләре һәм чигенешләре вакытында эшли торган гидроэлектростанциялар төзи. Алар электр көчен табигатьне пычратмыйча табарга мөмкинлек бирә. Өченчедән, ай балыкларның һәм суда яшәүче башка хайваннарга бик зур йогынты ясый. Ай ныграк яктырткан сайын балыклар да активлаша, дип саный галимнәр. Моннан балыкчылар оста файдалана һәм ай тулган төнне күп итеп балык тота. Тагын ай һәм йолдызлар төнлә җирне яктырта. Адашкан кешеләргә юл табарга ярдәм итә. Алар күкнең искиткеч матур бизәге.